Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле көн. Үзең турында таныштырып үтә алмассың икән? Мин Хәйруллина Зәлинә, Саба районының Иске Мишан авылында туып үстем. Миңа хәзерге вакытта 17 яшь. Мин югары Симет урта мәктәбенең 11-нче сыйныфында белем алам. Без гаиләдә 6 кеше. Минем тагын 2 энем һәм 1 сеңлем бар. Әтием һәм әнием. Зинә, синең интернетта чыккан «Мин татарча сөйләшәм» шигыре бик популяр булды. Бу шигырьне язу синдә кайчан туды? Без бер көнне татар теле турында, татар телен саклап калу турында әңгәмә алып бардык укытучылар белән. Һәм шул вакытта татар телен бетерәләр дигән сүз чыккач, минем үземнең барлык хыялым, уй-хыялым шул татар телен яклап калу ничек тә булса үз өлешемне кертү булды. Шуңа дип шигырьдә яздым дим инде. Әтиәнең сиңа татарча дөрес тәрбия бирделәр дип уйлыйсыңмы? Менә өйдә гореф-гадәтләрне тотасызмы сез? Әйе, әлбәттә. Һәр бәйрәмнәр саен татар бәйрәмен, татар кешесенең нинди йолалар бар, барысын да уздырырга тырышабыз. Гаиләдә гел татарча сөйләшәбез. Безнең татар теле сакланып, безнең авылда татар теле сакланып калган. Һәм шуңа күрә мин моның белән бик горурланам. Шигырь язу бер әйбер, син аны патриотик рухта иҗат иткәнсең. Әмма татар телен яклап, митингка чыгарга куркмас идеңме? Юк. Әгәр шундый туры сүз итеп, шундый юллар белән язганмын икән шигыремне, димәк мин бернинди куркыныч астында да куркып интеп калмаячакмын инде. Куркып калмаячакмын ди. Сезнең сыйныфта рус телле укучылар бармы? Булса, татар телен камил белеп чыгалармы? Мәсәлән, югары уку йортына керерлек дәрәҗәдә өйрәнәләрме яки ипитулык кынамы? Безнең андый укучылар юк. Безнең барысы да чиста татарча сөйләшәләр. Синең сыйныфта татар теле нәрсәгә инде ул, рус һәм инглиз телләре генә дә җитә дигән сөйләшү булмадымы? Юк. Киресенчә, без инглиз теле нәрсәгә инде ул дип шундыйрак әңгәмә алып бара алабыз, ләкин татар теленә беркайчан да андый сүзләр белән тигән юк. Сине татар теле программасы канәгатьләндерәме? Яисә башкачарак кызыграк итеп программаны үзгәртер идеңме? Менә ничегрәк итеп, мәсәлән? Мин мәсәлән дәресләрдә әзрәк уеннар, татар теленә багышланган уеннар үткәрер идем. Һәм безнең атнага бер генә керә. Мин ул дәресне күбәйтер идем дип әйтимме соң. 1-2 дәрескә артык булса да, балалар тагын да күбрәк белем алачак. Һәм шуңа күрә дәресләрне арттыру ягын карар идем мин күбрәк. Программага килгәндә ошыймы сиңа? Программага килгәндә, без барысын да җентекләп өйрәнәбез, барысын да белеп калырга тырышабыз. Белмәсәк сорыйбыз. Син үзеңнең киләчәгеңне татар телен үстерү юнәлешендә биләргә җыенмыйсыңмы? Җыенам. Әгәр киләчәктә минем шундый мөмкинлегем булса, мин үземнең шигырьләремне бастырып чыгарачакмын. Һәм бу татарча шигырьләр бүтән кешеләрне дә алга омтылырга, хыялга, гел үз хыялыңны чынга ашырга омтылу, уятырга мөмкин. Татар теле бер тигез хокукта яшәсен өчен республикада нинди шартлар тудырырга кирәк синеңчә? Андый шартлар бар. Ләкин дәүләттән генә, баш кешеләр, зур кешеләрдән генә тормый, халыкның үзеннән тора. Әгәр алар омтылалар икән татар телен белергә, татар телен өйрәнергә, алар бу телне үз теле кебек сөйләшәчәкләр. Руслар дагы, татарлар дагы, алар барысы да бер тигез. Ләкин барысы да халыктан тора. Татар халкына киләчәктә син хезмәт итәргә әзерме?
Мин һәр вакыт әзер. Һәм ни рәвешле? Тагын шул китаплар ярдәмендә дiyeyim инде. Татарча күбрәк китаплар басылып чыгуын теләр идем мин, мәсәлән. Хәзерге вакытта күбрәк китапханәләрдә рус китапларын табып була, ләкин татар китаплары саны бик аз. Интернет челтәрендә дәгән белгәнегезчә анда бик күп китапларның тәрҗемәсе юк татарча. Шуңа күрә без мәҗбүри рәвештә русча укыйбыз. Мәҗбүри рәвештә русча сөйләшәбез. Безнең андый мөмкинлекләр бик аз, дип әйтәсем килә. Син Татарстанда яшәр идеңме? Менә әйтик, әгәр бик әйбәт эш урыны, хезмәт хакы, яшәү шартлары белән Россиядәге берәр төбәктән тәэмин итсәләр эш белән, Татарстанны ташлап китәр идеңме? Юк, мин монда туып үстем, минем монда туганнарым, минем монда якын кешеләрем һәм дусларым. Һәм мин алардан читтә үземне күз алдыма китерә алмыйм. Минем өчен алар якын. Юк. Нинди генә шартлар булса да ризалашмас идем дiyeyim. Син яшьләр өчен татарча чыккан газета, журналлар белән кызыксынасыңмы, укып барасыңмы? Әйе. Идел журналын күбрәк алырга тырышабыз. Аларда хәзерге заманча язучылар үзләренең әсәрләрен, кичкенә генә булса да, ул барыбер безнең өчен шифалы су шикелле. Димәк, кешеләр укый, димәк, кешеләр яратып язалар. Бу безне тагын да татар телен саклап калырга өндәй. Татар милләтеннән булган яшьтәшләреңә киңәшләрең, татар телен саклап калу өчен ни эшләргә кирәк, менә фикер теләкләрең? Минемчә, үз туган телеңне, үз туган йортыңны беркайчан онытмаска кирәк. Нинди генә очраклар булса да, нинди генә авырлыклар булса да, бергә булганда җиңеп чыгып була. Һәм шуңа күрә татар телен беркайчан да бүтән милләтләргә бирмәскә, үз татар телен якларга кирәк. Менә шул. Һәм инде Зәлилә берәр шигыреңне укып күрсәтсәң иде безгә дә. Шул шигыреңдә дә була. Мин татарча сөйләшәм дигән шигыремне укып күрсәтермен. Кайда бара бу дөньялар? Кысалар татар телен. Күпме гасырларны кичкән татарның туган телен. Зур башлыклар күптән качты. Нинди кыю икәнсез, моңарчы якларбыз диеп, безне алдап йөргәнсез. Хурлык бит бу. Эх, милләтем, хурлыкның иң зурысы. Тату яши иде телләр, удмурт, марый, урысы. Кемгә кымачау иттек без? Нигә дип кыланасыз? Нинди сәбәпкә бу юлы сез зурлар сылтанасыз? Минем телем татар теле. Мин татарча сөйләшәм, һәм үземнең милләтемә мин татарча эндәшәм. Кардәшләрем һәм дусларым, әйдәгез бердәм булыйк. Кыюлыкны учка җыеп, бергәләп каршы торыйк. Муса Җәлил, Тукай, Алиш яшәгән милләт өчен, тарихларда татар теле уелып калсын өчен. Әни диеп тел ачыла, әти дип тибә йөрәк. Һәр кешегә, миңа, сиңа үз телен белү кирәк. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.